Радость халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә 2 февраль Сталинград сугышының 80 еллыгына багышланган патриотик чара узды. Искәртеп узабыз, үсеп килүче буынны патриотик рухта тәрбияләүдә аларның өлеше зур. Напомнить детям о данной дате. И основная цель сегодняшнего мероприятия, естественно, сохранить историческую память поколений, в памяти подрастающей молодежи, гордость за свою родину. Укучылар белән очрашуда Зәйнең хәрби патриот клубы җитәкчесе, район эчке эшләр бүлегенең балык булмаганнар белән эшләү бүлекчәсе җитәкчесе катнашты. Алар үз чыгышларында ватан сугышында катнашканнарга карата хөрмәт һәм ихтирамлы булырга кирәклеген искәрттеләр. Һәр яз саен гвардия табарлар отряды Виктор Никифоров җитәкчелегендә сугыш чорында хәбәрсез югалганнарны табу эшендә катнаша. Тарихи вакыйгаларны күз алдыннан кичерү, хатирәләргә үз куллары белән кагылу егет кызлар күңелендә онытылмаслык из калдыра ди җитәкче. Если мы даже донесем человека 2-3 до головы, до ихней, что эту боль, и тогда я считаю, что патриотизм мы выполняем по детям, думаю, достойно и правильно. Гвардия табарлары сафында Николай Долгов та бар. Бүгенге очрашуда ул эзләнүдә күргән хатирәләре белән уртаклашты. Для меня патриотизм – это любить свою родину, отчизну и защищать ее любыми способами. Хәлиткеч Сталинград сугышында Татарстаннан йөзләрчә мең солдат катнаша. Зәйдә яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераны Леонид Мачтаков шуларның берсе.